тойлар алып барам, телевидениеда, хәзер шулай ук жыр буенча нитәм заказлар, яңа җитә бит инде, корпоративлар, тойлар. Алып барганда ничек алып барасың, үзең жырлыйсың да, үзең дә алып та сөйләптәме? Әйе. Ничек батырчылык җитте, чөнки ул өлкәдә дә шактый тәвәккәл, хәтта ки сәләтләре күбрәк егетләр дә бар бит инде. Әйе, бар. Менә Җырчы кешегә миңа калса, әллә ни кыен түгел. Кыен түгел, бер дә кыен түгел, чөнки моңанчы мин тойларда җырлап йөридем инде җырчы буларак. Күп тойларда җырлый идем инде, алып баручылар белән эшләдем. Шуннан соң бер туйда уйлап тордым, әйтәм, алып бара, әйе кызык, әйе теге тәҗрибәсе бар. Әншәп минем килеп чыкмыйсың ул. Мин теге бар тик уйланганым гына булмаган икән. Шуннан соң бер туйны без апам белән башлап җибәрдек алып бару өчен. Апам минем шундый ничек дип әйтим, яртылаш иҗат кешесе ул, шулай ук. Әйдә алып барабыз, әйдә дип инде. Шулай итеп алып бара башладык. Беренче туйлар нормаль үтте, бик теге яхшы димим, чөнки әлбәттә танышлар туйнан башлыйсың инде ул. Теге танышлар туйнан башлыйсың, танышларның туйын алып барасың. Татарча. Әйе, татарча. Татарча алып барасың. Татарча, русча. Рус туйларында алып барган бар теге, тулысынча русча. Яшьләр шаулы бигрәк тә урыслаша дип әйттеләр, чөнки менә күптән түгел материал күрдем әле безнең Азатлык радио сайтында да. Әйе, менә нишәптер мин үзем аның турында бик уйлаганым юк, ләкин күп белмим. Күп кеше әйтә инде миңа алай. Теге Шалыдан килгән кешеләр гомумән күбесе татарча сөйләшә белми дип. Я начар сөйләшә. Аңлыйлар. Теге бар бит инде ул шундый татарлар теге. Я понимаю, только не разговариваю дип. Ул миңа калса барыбер гаиләдән тора. Казанда да андый миңа калса яшьләр күп. Татар руслашкан татарлар. Шалда да күп алар. Теге ничек дип әйтим, Минзәләдә дә бәлки күп торалар. Ул бары нидән тора? Гаиләдән. Татар гореф-гадәтләрен уnuта бара. Һәм ул бит инде безнең нишәптер менә күп гаиләләрдә бит инде татар гаиләләрендә милләтне дәвам итәргә кирәк. Татар кызы булырга тиеш, татар егете булырга тиеш. Ул нәрсә онытылып бара һәм кеше хәзер теге ничек дип әйтим, ул нәрсәгә бик җитди карамый. Бәлки ул дөрестер дә, белмим мин. Миңа калса дөрес түгел ул. Чөнки барыбер милләт кешесе үз милләте белән нитергә, бу теге расизм, ни теге национализм түгел. Бер дә национализм түгел. Бу бары тик үз милләтеңнең гореф-гадәтләрен истә тоту гына. Чөнки безнең бит инде борынгыдан татар авылларында татарлар яшәгән, бергә кавышканнар, татар балалары тәрбияләгәннәр. Һәм инде әлбәттә син татар я теге ирең я хатының рус булганда без бит Россиядә яшибез. Әлбәттә синең хатының рус булса, син татарчаның белән сөйләшә алмыйсың, чөнки ул 99% татарча белми. Русча сөйләшергә туры килә. Балаларың өйрәнәчәк русча. Татарчаны аңлаячаклар, ләкин белмәячәкләр. Менә шуннан киләдер инде ул. Шуңа күрә татар нитергә кирәк. Татарча барыбер. Яшьләр тукталышында нинди темалар күтәрәсез хәзер? Хәзер яшьләргә нәрсә кызык дип уйлыйсың? Хәзерге яшьләргә хәзер темалар гомумән бик күп бит. Төрле өлкәләр, төрле белмим, төрле кеше нәрсә генә эшләми, ул спортны алыйкмы, ул ни. Гомумән без тырышабыз инде шул үзебезгә кызык булган темаларны кузгатырга. Яшьләр тукталышының вакыты дөрес түгел. Ул чыга якшәмбе көнне сәгать иртәнге 10-да чыга. Якшәмбе көнне иртәнге сәгатендә яшьләр карамый инде, әлбәттә. Кабатлыйлар аны шишәмбе көнне сәгать 3-тә. Ул вакытта яшьләр укудан иде бит. Иң баштан ук менә эшли башлаганда ук миңа менә шалтыратып әйттеләр дә, кил яшьләр тукталышына алып баручы буларак, мин түләү булыр дип тә өметләнмәгән идем. Мин бары тик теге үзем өчен, чөнки бу минем хыялым иде. Мин телевидениедә эшләргә теләдем, үземне менә камера алдында алып баручы буларак күрдем үземне. Шуңа күрә мин әле түләүе дә булгач, тагы да шатландым. Аның түләү дөрес бик күп түгел инде ул. Түләү диргә дә ни. Син төп яшәү үзеңне каян тотасың? Нинди хисапка? Туйлар шул җырлар инде. Әлбәттә концертларда төрле концертларда әлегә чыгышлар ясамыйм, чөнки минем моңанчы иҗатым булды клуб форматындарак. Шуңа күрә мондый концертларга чыгып минем
алга җырын җырласаң, кеше бик аңламас дип уйлыйм мин. Мин татарча сөйләшәмдәге чыгыш ясый. Мин татарча анда чыгышлар ясадым. Менә гомумән яшьләр булган җирдә менә ул төрле дискотекалар, ул төрле мәҗлесләр менә шундый мин татарча сөйләшәм кебегрәк. Җыгышмы бу проект? Мин татарча сөйләшәмме? Бик ошый. Аның мәгънәсе бармы? Тәэсире бармы? Миңа калса бар, Миңа калса бик дөрес проект һәм татар телен мин гомергә әйтәм, татар телен нитергә кирәк, яшьләр арасында таратырга. Чөнки ничек дип әйтим, татар теле бер ара мин аны бәлки дөрес хәтерләмим дә, бер ара ул модадан чыга башлады. Татар теле. Хәзер модадан Миңа калса хәзер миңа калса хәзер Чөнки менә мин мәсәлән, мин үз дусларым белән гомергә татарча сөйләштем. Гомергә татарча һәм мин татар теленнән бердә уялмыйм. Һәм мин гел ачуым килә теге, әгәр дә син теге дусларым белән татарча сөйләшеп торганда берәрсе, давайте по-русски, ничего же не понятно дигәндә мин гел ачуым килә. Мин әйтәм, теге монда 7 кешенең 6-сы татар, син бер үзең рус, өйрән татар телен дип әйтәм мин кешеләргә. Мин татарча сөйләшәм проектлары, ул как раз менә теге модага кертү не татар телен. Бар бит инде ул мирасыбызны саклап, менә андый проектлар менә шун миңа бик ошый. Төрле менә ничек дип әйтәм, менә хәзер тренд дигән нәрсә бар бит инде ул теге мода, тренд дигән әйберләр, ул айфоннар, ниләр, менә шулай ук айфонның күрсәтәсенә милли бизәк төшергән дип. Ул шул мирасыбызны саклап, Үскәрәк күтәрә, мирасыбызны саклап, татар орнамент дигән монда. Менә шундый әйберләр күбрәк булырга тиеш. Менә бу тренд бит инде, бит iPhone. Моны миңа бүләк иттеләр. Заманча футболкалар татар орнаменты белән чыгару. Ул мисал өчен хатын кызларга читек киюне кайтарырга була. Менә мин теге ничек дип әйтим, минем фикерем, әгәр дә мин урамда теге читек кигән кызны күрсәм, ул нык булыр, ул бик матур булыр. Татар язучы шагыйрьләрнең шигырьләрен сөйләү нәрсә иде ул синең? Шакырып син сөйләдеңме? Ул мин теге телевидениедә эшләргә теләгем булганда мин бер барган идем Яштеновга, Рамиля апа янына. Һәм әйтәм, менә телевидениедә эшлисем килә, әйтәм, алыгыз әле ничек тә булса. Дип теге түләве кирәк түгел, бары тик эшлисем генә килә дип. Ул миңа әйткән иде, ярар. Америкага киткәнче бик. Юк, кайткач инде бу. Ул миңа әйтте, ярар, алырбыз, менә монда анда шул вакытта утырай, шул теге без Тукай оныкларын төшерүче бер кыз. Әнә аның белән сөйләшегез дә, шигырьләр сөйләгез инде. Сиңа бара әлегә дип инде. Һәм гомумән күп өйрәнгәндә ул бит барсы. Шигырьләрме? Язам, мин шигырьләр язам, гомумән язгалыйм. Милләткә кагылышлысызмы? Милләткә кагылышлысылар бар алар. Минем шигырьләрем күп. Идея язылганнары. Менә әле шагыйрь дигәндә. Бәлки генә дип сораган иде. Шагыйрь дип мин бар үзем өчен язам инде. Бәлки мин китапта чыгармын әле, белмим, әйтә алмыйм. Ләкин менә андый темаларга мин яздым. Менә шул акча темасына, менә Америкадан кайткач тормыш темасына менә. Ник килгәнбез бу дөньяга? Син борчыласың моның хакта. Кемдер өйгә ашыга, кемдер акча дип яна. Кемгә нәрсә, син тик шуны аңла. Һәрбер кеше үз максаты белән туа. Әгәр дә һич юлын ул тапмаса, язмышы чүп кебек аңа тоела. Төрле нәрсә белән кызыксына, үзенекен тапкан бәхетле була. Кеше аны аңламаска мөмкин, тик аны аңлау бит түгел мөһим. Менә син ничек? Эзлисеңме һаман? Монсы начар, ә монсы яман. Гомер буе эзләүгә бирелеп, тормышың үтеп, китмәсен көлеп. Синең тамган үзең сине табар. Курыкма, көчле бул, булсын кайнар. Йөрәгең суынмасын, бер үк сакла, мәрхәмәт хисен бирешмә ялганга. Көчеңне күрсәт, яшәргә теләп, үтергә тиеш без сукмакны хәтерлә. Нинди генә авырлык килмәсен, синең кем икәнең шунда күренсен. Әгәр бер заман аранып егылсаң, тур да йөгер тизрәк ичмасам. Син бит көчле, монсында юк шигем. Бирешеп әйтсәң, битте бит бар көчем. Уйлама сузар дип берәрсе кулын. Андыйлар аз инде, үзеңә син тотын.